Көп кенә диетологлар аппетит ачылсын өчен ашар алдыннан башта берничә минут көлке терапия үтәргә кушар. Аннан соңра инде тәмле ризыкларга күчәргә. Сәлам дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген чынлап та көлке, юмор өлкәсендә көн-төн йокламыйча, җиңнәрен сызганып, авызларын йырып тырышып эшләүче егетләр, Рәүшләр юмор театры резидентлары Раушан Сиддиков. Сәлам. Һәм кемдер Батан кем әле бу? Ботаник Фарид Галиев. Сәлам. Сәлам була. Кул биргәлә куш. Каты кысма сындырма. Сәлам дустым. Сәлам. Килдеңме? Килдем. Ярар. Сен яртып китердең моны? Ие. Башкасы килер тиеш. Машинаны ишеген япканда кысылып калган. Нормальныйрагы юк еме? А? Тегеләре гастрольдә. Тегеләре, понятно. Аңлашылды барысы да. Я. Нәрсә алып килдегез? Бүләк бармы, бүләк? Әйе, әлбәттә. Бүләк кирәкме? Бүләк кирәк. Мин монда бушка ашарга гына килгән идем. Подтяжкаларын алып китәм, бүләгең булмаса. Алып калам бит, алып калам. Бүләк, әйдә, бирин, әйдә бер бүләк. Булат, достым, мен сиңа шундый истәлекле бүләк алып килдем. Инде үзеңнең матур кичләрдә рәхәтләнеп кәхвәләр салып, Рәүшләрне искә алып, менә шундый Рәүшләр логотипы белән сиңа шундый кружка. Рәхмәт. Мин дә алып килдем менә Синеке кагаз. дә бармы ни? Кагаз кисәге. Жала. Кагаз кисәге. Туалетка алмайын дияме? Ярар. Уфтанып утырыргаймы? Ей, 17-нче нигә елганда календар әзрәк. Ярар, инде 16-нчы елга алып килмәгәч. Бездә 32-нче елга да бар, янсын ди алдым алып килергә. Ярар. Матур, монда Рәүшләр төшкән бөтене бездә. Нәрсә син менде аны ортадагысы? Юк, мине кертмәгәннәр анда ятсызда. Да син вообще юк. Яны белән баскан, күренми? Рәхмәт. Сезә бүләкләр. Ну, синеке әйбәт бүләгең, синеке Рушан. Минеке начар штурли. Синеке дә бүләк. Ярар, алайса, башлык тәмле керәшебездә, бездә кунакта бүген Рәүшләр. Менә тапшырыбызның шарты белән танышып узыйк. Бирелгән әлеге ризыклардан һәр хәлдә монда тавык, яшелчәләр, күреп торасыз, бәрәңге бар, суган бар, кыяр бар, кишер. Кытай кәбестәсе дә алдык, һәм теге краб таяқчыклар дип әйтәбез ни без? Нәрсәдер әзерләргә кирәк. Синең шул, синеке дә шул, синдә дә шул. Мин оригинальный хотел. Менә оригинал әйбер пешерәсең. Әйдә, Рушан, әйдә сөйлә. Димәк, мин Нәрсә әзерлисең? тавык түшкәсеннән, Так, урысча әйткәндә, отбивной була инде ул. кыйныйсың. Тапалган тавык. Кыйнап тапалган тавык белән гарнирга инде бәрәңге. Кыздырылган бәрәңге һәм салат Рәүшләрдән язгы кайф дип аталган салат ясыйм алла белсәм. Рәүшләрдән галүшләр дигән күртеш. Рәхмәт бер риф була микән? Рәүшләрдән язгы салат. Әйе. Витаминлы салат. Витаминлы салат. Әйдә, Батан. Нәрсә, мин монда мине әни өйрәтте инде 3 көн бу өйрәтте нәрсә пешергән. Мен моннан рулет ясыйм төреп. Юк, үзем шикелле юк айтып кына кисеп алам да, рулет нитәм, эченә ананас тутырам. Эченә ананас тутырам, шундый тәмле итеп кенә була. Ну тәмле була диде инде. Ананас сугай табар икән. Бар ананас. Алып килдем ананас. Син алып килдең әле. Карале син. Син бирмәдең дә без Батан. акча җанламады. 65 сум 50 тиенгә сатып алды. Кара син ана. Шунда кырыйна бәрәңге нитәм, мин ашарга яратам бәрәңге. Сибене Сибере дә ашырга яраткан кешегә охшамаган шул. Юм нормально, мин 3 көнгә бер ашыйм да, мин әйтә. Аннар майлар сибәм салатын, мин теге ни хабит фигура сакларга кирәк. Яз көне фигура. Миңа да кирәк, мин плавкада йөрисе бар бит, сукыйнасы бар. Шуңа күрә мин теге нитәм хәзер фигурны саклый торган диетистки бер инде салат ясармын. Яра. Синең дә шул теге. Рәүшләрский Батан салаты була. Батан салаты була. Минем шикелле батан буласын кисә, минем батан салатын аша дигәнне аңлатасың. Эш ике бер киттек әйдә, башланды керәш ди. Әле сезгә әйтеп куйым. Тапшырыбызның ахырында киләчәк монда. Бөтенләй дә батан булмаган бер шын бер ират. Пацан әйе. Һәм ул безнең Казанның бер шәп кенә рестораны шеф-повары. Сезнең ризыкларыгызны кабап карап инде әйтәчәк. Кем җиңгәнен? Кайсыгыз җиңде, кайсыгыз лузер? Без пешергәнне ашыймыны? Сез пешергәнне ашый. Ул җавап пешерәме шуңа? Ник ул пешергәнне без ашасак лучшырак. Була аның ресторанына барып ди. Яхшы. Тавыкка керештегез иң беренче, инде алдан әйтеп куйым, сезгә ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге исеткеч шәп табалар. Табалар кирәк булса кәчтүрләре дә бар, бөтен төрле савыт сабалары да бар. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча бездә
Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча соцсабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Бәт. Булар үзләре пешерә штөле табалар. Үзләре менә саласың да утка куясың да үзе пешә инде. Үзе пешә. Ну анда беразына булгатырга да кирәк, аз гына теге майында салырга кирәк. Тезендә салсаң үзе пешә инде менә. Иттә саласы юк. Ит ну салырга кирәк инде, итне салсаң үзе пешә. Мин тагын ишендә үзе ит барлыкка килә дип тора. Я. Күп марата Нинди иҗади эшләр эшләп җирисез, нинди эшләргә майтарасыз соңгы вакытта, яли нинди иҗади яңалыклар бар, рәвешләр өлкәсендә дип әйтик. Рәвешләр белән җонлы концерт дигән программасын белән йөрибез. Менә Алла бирсә чакырам. Кайларда булдыгыз әле сез? Без йөрмәгән җирләр калмады. Инде күп җирләрдә, күп якларда йөреп кайттык. Уңышлымы булай? Кибет белән кредит туры киләме? Бераз әйтәр бит, расходларны капларлык булдымы саң улам дип. Миңа акча түләмиләр, заразлар. Ашарга гына икән. Эпизод булса, кирәк бит инде әзрәк теге аппарат ташырга. О, микрофон күтәрә аламысың? Микрофон стойкасы урынына. Мин микрофонның үстенә утырып йөрим. Әле безнең 11 апрель көнне рәвешләрнең җонлы концерты була. Барыгызны да чакырып калабыз, Булат син дә чакырабыз. Чакыргач бирегез сиңа. Чакыру билетін. Бир әле билетларны. Булат. Астан гына бирәм, бу взятканы астан гына бирергә кирәк. Каралы, филармония. 11 апрель. Кичке сагат 7. Кичке сагат 7, 65-нче рәт. Кыстырып килде. 28-нче урын. Җонлы концерт. Җонлы концерт. Килеп җылынып китегез дуслар. Бу безнең инде теге икенче концерт. Без моны ноябрьдә бер күрсәткән идек. Казан халкына бик катышады. Шуннан миңа филармониядә булды. Филармониядә булды. Тулды халык. Хава калмады. Биттек. Мин вообще аңлый югалтып егылдым. Шуннан соң ни шалтыраттылар, миңа шалтыраталар инде. Батан, братан ди, давай ди куйгыз инде тагын берне диделәр. Без менә куйырга булдык инде апрельдә. Молодцы. Тәпәләргә бер нәрсә бир әле. Тәпәләргә. Шукаштыр инде. Шукаш. А нигә җонлы концерт соңына күпләрдән сорау тугыз. Җонлы концерт. Җонлы концерт, потому что без җылылык таратып йөрибез. Җылылык таратасыз. Бу Син не дишдәсез син? Ничә Джоул җылы чыгасың синнән. Мин атлап барганда беләсеңме инде ычкыннар чыга, сөякләр сөяккә ышкылып. Тәрәзәне яп ушып китмәсен. Булса гына инде. Татар җылы концерт. Потому что менә без нитте, мин бер вакытны татар айсын тыңлап йөрим. Анда бер реклама бар, әйме? Нинди реклама инде ул? Нинди реклама ул? Әллә инде генә бер реклама бар. Гөлнар Сафарова нәрсәдер сөйли. Аның биттеге о харфы алаштырып, а харфы олаштырып әйтә, әйме? Сонда инде ул, сонда гомергә. Бу җанлы концерт дигәнне, җонлы концерт дип әйткән шикелле колакка ишетелде дә, әйтә кушыган шул. Җанлы концерт. Ну аннан соң икенче ягы да бар. Вообще бер нинди концертка да ошамаган. Теге җанлы концерт икенче төрле, җонлы булгач икенче төрле дигән аңлата сине. Шуңа күрә җанлы. Юк ул. Моны дәвамы булачакмы? Аңладым инде аңсыз. Түгел, безнең яшьлекләрне искә төшерә торган, җылата торган, көлдертә торган шундый программа. Моны дәвамы Алла. Хәзер җонлы булгач битендә алды. Юк, сезгә идея менә мине. Нинди? Sizga mana shu menga 10 bilet berasiz bo'lacak. Neching tag'in? Butun tekin narsa rumni olib kelishakman. Нәрсәгә, нинди идея? Алдагы елга быелны җонлы концерт булгач, алдагы елга эпиляцияле концерт. Пляж концерт. Пляж концерт менә. Пляж концерт. Менә эпиляция пляж. Ярар, бүген менә быел җонны таратып бетерәбез, анда пляжда нәрсә инде? Пляж концерт. Пляж концерт дип яши. Алла бирсә шулай төшәбез. Булды. Идея миннән. Идея сәйбәт булса сездән. Я, син тавыкны тәпәләдең. Тавыкны син кистем. Натур эшләргә кистең. Әле туз сибәсе бар. Тызлагыз, бырыштагыз манда белмим. Бырыштагыз да була. Күпме сибәр? Бик синхрон эшлисез эшләрне, молодцы. Бер команда икән күренеп тора. Туганнар бит. Җонлы концертта тагын ниләр бармы? Инде кызыгы беләр халыкка инде бер сөйләп башлаганча сөйләп битерик. Пародиялар бармы? Бар. Халык бит пародия ярата. Җыр ярата. Җырда буламы? Җырда бар. Бергәләп җырлыйсыз. Биюләрдә бар, барысы да бар. Инде безнең ел сайын шундый программаларда халык белән бергә эшләү дигән интерактивлар кертәбез бит. Инде бу елда читтә калмады, бу елда бар, Алла бирсә. Филармониягә килегез, күрерсез. Әйе, менә теге берәр анда залда утырган сез әйтәбез, җырчыларны чакырабыз, артистларны, шулардан бераз клип алмаска тагын сидер шундый кызык сидерешә алмаска шундый сәхнәдән дирсәргә аны залдан тамашачы залына чакырып чыгарасың да. Как будто инде имештер ни булган кебек, экспромт кебек ашынлыкта инде бер подстава ясап шундый. Юк. Алар кызык түгел. Без бит инде Татарстанда гына түгел, без Пермь өлкәләренә, Башкирия якларына, Сибир якларына да йөрибез. Шуңа күрә анда бит андый кешене ясап булмый ди. Үзең белән йөртеп булмый бит, шулай бит инде.
Шуңа күрә Сөйләшәсез инде һәр шәһәрдә табасыз. Һәр Юк, инде шәһәрдә- сөйләшәсез. Син нәрсә үзең анамик әйтәсең, что син алып китергә. Әйе, мине сәхнәгә алып мендергә. Алып менергә син сәхнәгә, шунча акча Бер ике сорарсың. мәзәк сөйләрмен. Акча сорарсың. Яни менә бүген бит не алып килдегез, менә бу билетыгызны Алып куялы. килдегез ди, көчләп алдың бит, Шул көчләп. билетыгыз менә. Менә бит язылган монда ни дип. Хәзер мен әйткән куйм әле, яме. Көчләп алды дагын. Хәзер бездән әйбәт. Әйе. Yo bizim менә пародиялар дейме, bizim быел концертта теге bütün кеше бер үк төрле пародиясы, шул теге Салаватка постоянно. Әйе, хамашы бер кешеләр. Айдарларга ниләр. Имеш, артист беткән имеш шунда. Без менә икенче елга пляж концертта син ясарбыз Алла бирсәме. Но быел безнеке вообще икенче төрле кешеләр. Без менә Филүс Кахировка бар име. Ну Фирдуска тоже ясадылар не. Венгрияга бар даже бездә менә пародия ясыйлар. Матур Я итеп. беләм хәтта кем ясаганы. Кем ясый? Әбридер инде. Әбри кем әле ул Әбри? Әбри? Теге аппаратура ташчы малай. Шул ий. Шул ясыймы? Шул ясый. Ну булдыра ул молодец, икенче елга наверное штатка алырбыз без аны. Алырбыз исәләрдә начальник мәлләрдә. Миңа шалтыраттылар бөтен нәрсәне. Нитеп, әнә бит мин сөйләгәндә тыныч. Баянлап килдеме син бүген? Бүген менә. Мин баян әйтмәдегез. Или хәзер ни баян күтәрү ярамыймы? Баян, мин кичкенә баянда Баян авырракмы? Фәрит авырракмы? Фәрит авырракмы? Белмим. Үчәүгә куйган юк. Баян баса. Yo, чынлап та син бик ашаткан кешегә ошамагансың. Син ашыйсыңмы соң, юкмы җигит? Мин ашыйм әйтәм. Диета серендә Мин бу диетамы? шишендә иде. Мин әзәзләп ашыйм. Кишер ашыйм, мин кыяр ашыйм. Берне. Сын балакай, туктап торма, кәбестә кибәрәтер. Мин бүген иртә белән ашадым. Инде бер кәбестә миңа булды пакка. Менә кичкә Алла Бер белсә. көнгә җитә. Шушыны ашасам. Яра, даяк җегетләр. Так, тукта, мин нитәсе бар икән аны. Аңлашылды. Мин әбитә сезне нәрсә әйтәсез? Бәрәңге куя тора әле, Булатай. Әйдә. Әйдә бәрәңге пешерергә куя, пожалуйста. Күк мара гаштролы белән. Пешерәбезме аны? Пешерик. Әйе, пешерергә карабыз анасын. Буламы ясарбызмы? Кыздырсаң майлы була, холестерин күп була. Анасын кирәкме асын? Я тазарып китерсең, Аллам сакласын. Менә уртала кисә. Тагын бер такта юкмы? Бар дип алмас менә да, бөтен. Фәритнең тактасын алсаң да була, мә. Уртала кисәм мин моны, Булатай. Яме. Булатай, уртала кисәм мин, ничек кисәм? Син, Худаем, син Үшкә син кисәм. пычак тотканың бармысың, ай? Бар. Киселә күрмә, син уенчык пычак бирә кирәк. Мин пацаннар Менә арасында. була, яме, менә шул әйтәләр менә шул. Мин пәкеләр тотып бирдем заманында. Кит инде, кайдан качан булды ул Менә анда? мондый кәш бай чыгып торган пәке бар, мин жил площадкада үстем бит. Маган Жил площадка малай. пачачык үстеңсең син. Үстердем. Исән калдыңсың син анда. Өйдә үстерделәр. Шул идә укыткан, идә үстергән булсалар, ышанам. Әйтәр куеп җибәрим, мин анда тек газ плитәсе кырыена килмим. Яныр тагын. Көйә башлыйм мин анда. Истедә. Я сез бит әле бер җирдә туып үскән җегетләр түгелмесең? Бер авыл, бер район, бер авыл, бер урам, күрше йортлар. Күрше домнар. Ничә ел түзәсез инде бер-берегезне хәзер? Балташ районында Норма дигән авылда туып үстек, икебез дә күрше генә домнарда яшәдек. Фәрит инде Фәрит кичкенәдән шундый ябык булдымы? кичкенәдән шундый иде, аны кичкенәдән әле теге ишек алдында әнисе кычкыра икән. Фәрит ашарга кер дисә, Фәрит ишек алдында тавышы килә, үзе юк. Караса шпагат бавыртына качкан була. Шундый шатларда булган да. Сән миннән көләсең. Шундый. Шпагат бавы аңлашыла. Әйе, инде мин хәзер Сакы син үзең чыгып ашатырга инде бер нәрсә бирергә урам. Эй, шунда урам этләренә ияреп йөри инде, шунда эттән нәрсә кала шуны ашап. Әнә шуңа күрә шунда ябык инде ул сияк. Эй! Күңелемдә ушак, кулларымда пычак, хакиларымда. Күрмәм. Бер класста укыдыгыз. Юк, Фәрит бер Мин класс өлкәнрәгәнне әйтәм шул, ни класс манкалу. бер класс югары укыды. Ничегә укыдыгыз соң? Мин әйбәт ул икелегә. Ну син дә отличник икән аңлашыла. Бишлегә укыдым. Мәктәптән чыкмады инде ул. Шуңа күрә ботаник, Чыгара куркадыр име? шара куркае. Урамда җегетләр китеп Нормаль җегетләр. Мин китап укыдым. Ага. Юк, мәктәптә бераз барыймсың инде шундый. Нәрсә тартылу, Кайда? юморга, КВНга, анда белмим тагын. Юк, мәктәптә юк, менә Качан тудысың сен? Чик кият кенә барып килдем әле. Педучилищеда укыганда. Син дә укыдың син анда? Укыдым инде мин сездән инде. Сезгә катлы 20 елдан укыган идем. Арчада укыганда шунда берәр нәрсә язып күрсәткән идем, әнә теге ни грузчик малайга абригә. Әйе. Шул шатты да, аннан соң монда Казанга килгәч, ниттә иде тагын язып карал диде дәген. Шуннан Син тагын язып карадым. Тагын язып карам, әйбәт килеп чыкты ул. Ул хитрый ул миңа әйбәт кызык сүзләрне яздырта да үзе сөйләп йөри.
Ну, Мені күліп, биннен күліп. сен қаласың. Мен ортта қалам кел. Бүтінлей артта. Абижайталар Ол мен. йылдыз болып жүре. Ул йылдыз болып. Машинада йөрі, мен автобуста йөрейм. Билетқа ақша бередір бит. Кімге? Автобусға. Береді. Көне бір бұпа ашата да, шоң білә шо. Сенің юморға кіріп кетуің қайын болды? Мен профессионал лицейға кеттім. Үшінші класстан. Юмористар әзірлей тұрған профессионал лицей ме? Жоқ, бұл техник механиклар әзірлей тұрған профессионал лицей біздің Балташта Японшында бар. туады бит енді. Балташ юмористары. Профлицейда. КВН-нарда қатнашып, концертлар алып барып, жырлап йөри башлағаш. Оннары культура университетіне кірдім, университет культура искусств. Көрдіңіз ме? Кім механик ма? Ие. Автомеханика училищесін бітіріп культураға кірген. Тракторист. Тракторист, машинист. Культурный тракторист. Тракторный тракторист. Жырла берген о басы ортасында. Техник механик широкого профиля. Сондан Ие, культура университетінде. Сенесіға турисің алымын сырағантам. Мен қазір суған турим, кешір турим, аларының бүтін үсін бірге тушит етіп алам да, мен үстіне қойып, онары духовкаға тығыра туры келешек. Әлі бұл тауқның іші бітмеді? Жоқ, әлі бітмеді. Міне қаман шул тауқның іші бар әлі мында қошандан берілі. Кірдің культураға, культурада оқып шықтым. 5 жыл бойы культура университетінде актер, режиссер больших и малых театров. Больших и малых академических театров. Шоңа Раушлар юмор театрында ең супер актер, ең супер жыршы, Суперрежиссер. ең супер режиссер. Короче, ең мен қалғанары шылуға, шоңа кіра келігіз, көрігіз. Біздің концертларыбызны мене қарға келігіз. Бұл малай не істейді? Бұда боламысың? Алып келермейін де білмеймін де. Қалдырмайын де ме? Көп ме сұрайсың Фарид концертқа? Білмеймін де, көп ме төлейсің? Бір бұқан кейпі, су. Жоқ, оны қайда көп келеді. Мен сен шықта. Ярты бұқан келішті. Ярты бұқан кайында 2 стакан. 2 стакан су. Жарақ тозарып кетерасың, кіші таны баштай шақ кетені. Конечно, нарсу мен киім алмастырасы бұла, бүтін Көп газетіні. марасход. Студенттар шекелі, гулять ведро воды деп. Көп марасход. Ярар, әйдәгіз әлі аш бүлмәсі турында сөйлесіп алайық. Біздің мына әлігі матур аш бүлмәсі белән безне центр мебель кибеті тәмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә журналистлар программы 56 йортта урнашкан центр мебель кибетендә. Килегез, барыгыз, алыгыз, үзегезнең дә аш бүлмәләрен шундый матур итегез. Аш мәсен тагы да матуррак, тагы да яктырак төсләргә байтасыгыз килсә, Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Индиго компаниясе оригиналь фартуклар һәм элмә тохталар ясыйлар. Аш су бүлмәсенә һәр вакыт керәсе килеп торсын өчен, һәр вакыт аппетит уянсын өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Мин дә күреп торам монда Фәрит. Әлеге тауык кисәкләрен дип әйтик, өлешләрен. Мин ананас салып тирә башлады. Рулет ясыйсыңмы? Ананас итәм мин. Ананас итәсең. Рошан майсыз гына, юк, май салып икән. Суан кыздыра башлады. Нәрсә килеп чыгар, нәрсә монда булыр барысында күребез берничә минуттан. Хәзергә әйдәгез, тәмле көрәшебездә реклама калып. Бакырны ничә кадәр юсаң да, аннан ботаник килеп чыкмый. Сызлы батқан олтаңдардан күңелләрем яктыра. Мин бит артист, безгә килешми хат монда утырган. Килмәм бәгәр. Я дуслар, реклама вакытында ниһаят безнең батан менә шундый бик зур өлешле тавыкларын рулетка тирде. Нәрсә кичкенә штыли? Зур дип әйтеп булмый инде. Миңа нормально. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота. Воскресенье ашамыйсың мы? Воскресенье разгрузочный. И воскресенье выходной. Бу безнең шеф-поварга да исләргә дә җитмәй инде. Нормально. Менә булай пешерә кирәк, менә булай, менә. Менә синдикаль нормально. Матурлыгы. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә син молодец. Шундый булырга тиеш. Менә, вот Рушан шанса. Гәүдәгә карап куялар инде әйберне пешерергә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Булдымы? Булды. Я, җегетләр. Берегезнең бәрәңге син пешеп чыкты диярлек, синеке. Мин яңа салып җибәрәм. Әйдәр. Әкрен генә җам, хәшш итәшәк. Менә шишит әсен иде шул. Курыкма. Җайлап кына саласы кирәк. Суларын бик салма, суын бик салырга тырышма. Ага. Өйрәтәм инде, өйрәтәм ул яшьләрне. Өйрәтегез кирәк аңа, вообще бер нәрсә белми. Юкмы? Ашык тота белсә, ярый инде. Бу нәрсә соң бу булата? Алып куянсың. Кой әле хәзер. Бу нәрсә соң бу? Бу Кытай кәбестәсе. Кытайларның кышын диде бит. Шулай алсын чамны. Әйе. Яралайса. Алып атасың да. Бу Әле бу җирне ашырга аламысың, беренчесен ашамасың да була. Ну, иңә кайтып ашасаң ярый сиңа. Игә аша. Ярар, апайт. Бәйрәм көннәрендә, яме. Ярар, шулай иттермен алайса. Менә монсын ашасаң бу инде. Все, алам.
Sen bir нәрсе ясый беләсеңме? Salat bilmem ben bunaqa turab qaraymiz. Yo'q, аны әйтмәйләр. Ничектәме? Салатка аны буя гына турыйлар. Шулаймыни? Әйе. Bu silikonmыни? Силикон инде, чап силиконнар. Ha, mana Bir bu. нече эшкә киссәң дә була. Нәрсә Кемер әйтсәләр, үзем беләм дигән җәмә. Ha, yara. Аңладыңмы? Китеп тора шит кирәк. Нәрсә ми куасың син? Ана әйтер. Шул. Ha, турaqlab бер инде Асайда. Үзең тура бетеш. Hurmatli dostlar. Бәлки сиңа ашап та бирергәдер әле. Bizdə bu qonaqda Bulat Bayramov. Ol bizga bilet alıb kelmagan özünün konsertinə nol pişirirgə öyrəngan. Мә, тура шулай. Aha, rahmat. Савыт, бер савыт булса, Savut бар, ничә бұл. менә. Любойына сал җәмә. Карап куй да. Ағым бирәсең. Кайсыны да. Ағы чистарак. Тутыр шунда. Тура да тутыр. Qarayın kerak Senin нәрсә булды? Mana men barangini qizdirga qo'ydim. Кыздырганда сиңа өйрәтеп алайм әле шайтыр. Башта ашып беразына кыздырып ал, каты уттаймы? Аша каты утта кыздырып аласың. Арасың исен тымалап пешерәсең. Bulg'atib Як яга qoladi. кыздырып ала да беразына. Яшьләрне өйрәтергә кирәк. Яшьләр. Bu endi Туй тарафта тормадыгызмы әллә сез? butun narsani uyratirga kerak. Туй тарафта яшәмәдегезме? Bizning eng o'timli rizq Abshagada To'lay turaqda mana shu baranga endi, baranga tiqmash, Тыкмаш дашыракмы инде ул? iye dashirak, mınday tiqmash. Я гастрольләрдә булай кайсыгыз пешекче. Gastrollarda biz boribizda mana kuxnyaga jiyilabizda. Кемнең кухнясында инде ул? Беренче Общий kuxnyada endi. район башында торган беренче йортка керепме, яисә авыл башында? Yo, biz kvartira снимаем, ты что, мы же блатные. Шулай. Гостиницаларга кирәбез. Акча бар бит инде, барбы? Инде юк, шартсыз Birsi to'g'ri, birsi tuzli, birsi burishli, birsi suv qaynata, birsi oshi. U vaqtda tezgina butun narsani men ishlamoqchi edim hali. Сен салатка ябышырга кирәк шулай. Mana. Menga bir salat Mayli. kerak edi. Салатлар ясап шаккаттырыгыз әле мине. Син ши күкәй белән салат ясыйм инде син. Синең күкәең булмыймы анда? Мен күкәй булмыйм. Булмый. Күкәй булмыйм. Миңа ни бирә эшкә торган нәрсә? Эшкә торган. Кишерне эшкәсе бар. Мә. Угыш дип атала ул. Угыш. Әйе. Без эшкәбез аны, сездә уалар, бездә эшкәләр. Ашы кирәк, кара күрәсеңме? Mana qiza boshladi. Әйе. Так, җегетләр, мин сезгә бер билем әзерләп куйдым. Мин сезгә Татар халык мәкалінің беренче өлешен әйтәм, сез инде икенче өлешен, ягъни ахырын әйтеп бетерергә тиеш. Язып бетерергә кирәк. Язып бетерергә кирәк. Син бит язырга яратасың. Ага, ye. Сәяштеңме? Үзең ничек тыйымлыйсың шулай? Эчке тыйымлау хисенә таянып инде. Интуиция. Һәм бер-ике табышмак. Кайсыгыздан башлыйбыз? Ботаник синдән. Минәммени? Бакырны никадәр юсаң да, бакырны... Дальше продолжать итәрәк. Әйе, дәвам ит. Бакырны ничә кадәр юсаң да, аннан ботаник килеп чыкмый. Менә дөрес. Әйе. Менә дөрес. Татар халкы шундый, әйе. Бакырны никадәр юсаң да, ботаник каян килеп чыга? Алтыннан. Димәк, мәкаләнең дәвамы, бакырны күпме юсаң да, Ботаник килеп чыкмый, ботаник чыгарыр өчен алтынны уарга кирәк. Алтынны уганнан соң алтын ботаник туа минем кебек. бакырны күпме юсаң да, Усаң да. алтынга Тиңлән алтынга ялтырам, әллә нишә. әверелмәс. Ай, вот, менә шулай. Конечно. Молодец, таки алтын кара чыгарды бит, ә? Оқыган килде. Молодец, бу каты укыган. Бары тик су белән генә торып булса, балык нишләмәс иде? Балык кармакка, Балык кармакка сикерер иде. ярый. Бер су белән генә торып булса, балык кармакка эләкмәс иде ди. Эләкмәс иде. Күрдә инде. Укымаган бу. Укымаган, конечно. Укымаган. Әнә сиңа хәзер табышмак. Ризык турында, әмма алдан әйтеп куям, табышмак. Ашау турында. Ашау турында, ризык турында. Күкәй турында булса гына. Менә булай әйтәм. Бер чынаякта ике төрле сөт. Бер чынаякта ике төрле сөт. Әйе. Кәҗә белән сыерныкы. Юк, ансы метафора. Метафора. Образно. Бер чынаякта ике төрле сөт. Бер чынаякта, менә монда бар ул, менә монда бар ул. Ике төрле сөт. Бер чынаякта ике төрле сөт. Майонез. Менә монда кара, менә монда кара. Ике төрле сөт. Бер чынаякта. Бер кайда кара, менә монда. Бер чынаякта ике төрле сөт. Менә монда. Сөт, сыер, сава, сыер. Бер чынаяк эчендә ике төрле сөт. Ник монда ник
Nirvandırmanı nasıl? Kukay. Молодец! Sen şunu aytıp durdum etinde Kukay turunda bulsa gana tabışmak berdi. Kukay. Kukay. Men сразу bilip koyamam, sen meni botaysan. No, aytmading bey. Botaysan sen meni. Öt botanik ha. Bir narsa bilmayman. Bilmey. Nek shuni xatni o'qib bering. Öyle siniki big jingle. Qayshisiz kisile, jipsiz tigile. Qayshisiz kisilla, jipsiz. Siz tigile. No siniki bunda yo'q. No sen ani bik yaratasın. Oy ani mende yaratam. Botanikda yaratan. Ulan bir necha kun kerak aya. Bizga ko'proq kerak. Sen bilan bit. Bizde yaroqlar endi. Mana ana elek rizq aylan. O narsa ana kishi yasay. Birgalashib ko'maklashib yasaylar. Qomir. No to'xtaydi. No qamirda bor aya. Qayshisiz kisile, jipsiz tigile. Jipsiz tigile. Pilmen mantık. Молодец, Pilmen. Вот. Mana Farid, ko'rdingmi? Mana ko'rdingmi? Neyse, men Proflitsiyada Sразу kerak. aytdi. Men сразу Anta. aytganim mendani. Raz aytib berdi. Tavashmoq. Shinabdan o ayda Pilmen deb siz yashay boshlaymiz, siz Pilmen yaratasiz endi. O Pilmen yangi yilga sizdan oilalarda deb aytgan deb. Yoqsiysizmi, shulay tigasizmi, Yo'q. azoblanasizmi? Alla sotib qona olasizmi endi? Sotib qana olalaring hozir. Hadi sotib olalaring. Uyda shulay bering. Uyda da shulay. Yangi yilga shulay. Yangi yilga shulay. Men Yigitlar. yangi yilga bir narsa pishirgan yo'q bizdan. Butun narsani sotib olamiz. Biz ne bit aytib tilmirib yotgan. Boybek hozir Farid mashhur. Men bit artist bizga kelishmay bunda o'tirgan. Pilmen beger. Bilmem bugün ana kishi ko'rsanlar so'ng. G'ofoytegizni bugun ham siz pishirtgan ekan. Yo'q, men pishirmayman, Aslan sen pishirasan bir tane. Men hozirlab kiraveram. Sen Sotib olamiz endi. Mana elek ko'maklashib, birgalashib, oila bilan yig'ilishib, endi kechlar bo'yi soat tungi 11lar 12larga qadar birgalashib filmlar yosaydi. bor edi. Bor edi yashab. Ishab tasavvur traditsiyalarni. To'tar xalqining bitinde eng ko'rkam traditsiyalarining birisi Pilmen begu bitinde o. Hozir bitinde vaqt aram etib o'tirasi kelmay, bizning hozir o'zi bizda Baltashda filmlar chiqara boshladilar. Baltash filmlari. Normalmisiz? Ayvat. Sen shunda bugun shinay o'rna shu Pilmen olib kelgan bo'lsangiz. Ne bo'laydi, ha? Yobashar deb qo'rqdim, jibi. Endi Pilmen deb yobashatirgan Pilmen. Baltash filmlari, yobashatirgan filmlar. Kendilari. Senin bilan tege kontrakt tuzmaganlar, mana u bilan tuzganlar. Mening bilan tuzganlar mening bilan. Mana bit maktabxona o'tiradi. Maktab o'tirak, конечно, ularga o'sha oqshomlar menga to'lamadilar, men shu suvga. Procent. Yarar seni bulganlar, endi bulamak yasarlik qilgandir deb o'ylayman. Meniki bo'lganman endi, bo'ladi, qarab olaylik. Meniki bulmagan hali. Ya ko'maklashib jiyilib degandan siz endi bilasiz, ko'maklashib jiyilib bir ko'ngilli konsert qaraga kuzatirga ko'maklashib konsert qo'yirga. Ham shunday konsertlarning birisi Ulta Tarixi festivali bo'lsa, ikkinchisi mana o'zgan yilda bu showlab girilib o'zda bu yilda bo'larga tiyish, Alloh bersa, MTV premierani topshiruv tantanasi. Aha. O'zgan yil kuzat oldingizmi? Qaradim. Ha? Qaradim, uyda Bayram o'tirib. Nasim bitinde ssenarist. Olib borishlarning ichiga har xil mana Bulat, Bayram fanda. No, sen haybatingda. Haybatingda bunda senga kelib Plus 5 ball. senga kelib seni sug'ib yotib bo'lmaysan, uyga qaytgach tugalmasin, Alloh bersa. Roman festival. Festival haybat. Men anda o'zimda kandidaturani berganim, men shunday bir motor jir bor. Tug'an kun bilan baratan degan. Tuni bo'yi terlab pishib ota-onang yasagan baxtli bo'l, eson yasha, tug'an kun bilan baratan degan. Mana shunday raqsir bor men. Shuni aytganim, olmadilar. Olmadilarmi? Olmadilar. Ketmandan yaramay sen uchun yashab qaramiz. Yashab qo'ying, пожалуйста. Menda premiya tutib aytib tushasi keladigan TMTV deb yozilgan aybirlarda. Bir ikki qopshiq Baltash barangisi bilan Dori Orshanaqida. Bir ikki bot Kerakda. sigir boti yema. Shunsiz bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmagandan boshqa. Yarar, olib kel. Rahmat. Sen film olib kelsam bo'laydi. Men bilmem. Bir suut qishida o'tirdik. Haning jari yo'q. Haning jari yo'q. Ya, o juni jari. Men silencerni o'rlayim tege. Tuğanda oğlum gaziz minim, min diyemli qarilim degan jiri bor. Tak. Men anda Davom et. Yoshlikda yozganim. Senda tug'ib yashawima men bek baxtli deyman. Sızlab atqan otanglardan ko'ngillarim yoqtira. Ol su biyik yo'llaringga Dağlar şaqırıp tura degan jiri bor. İşlep tuğan avulga gimini etib yozib berdim bitmeyani. Neyse menden kulüp Akşala satqanlar hali. Avul Sovetinden degi akşa alib. Zastavla etib yozdırdılar. Zastavla etib yozdırdılar. Şükür oşatmış ya. Şükür oşatmış ya. Podvalda yotqizib yozdırdılar. Yozmuş yaşatmasın. Qiyni. Şoňa şunday miskin tavuş bilan jırlanlaydı o. Yani yozuv deganlar
Сұрайғали сізден, сізде бардық юморны кім яза, кімге көбірек ілеге ол? Көмекләшіп жиылышасызмы? Тәбіріне айткені бар, енді біз қадыр мұншада жиылабыз да, бүтін программаны бір атна мұнша кіре-кіре, мұншадан шықмыша, анда бір 150 литр сүт кетеді бінде, бір 200 литр кефир, қатық, қалмайды, тұзлы балықлар, шул кефир янына енді. Быйыл мұнша яқмады, отын жәлләді. Быйыл предбанникта ғана yazıldı жынды концерт. Кіріп кетіп болмады. Yazап, шунда сөйлер, меңа яздырталар. Сен мені балақ Мен ручка тұттырып қоялар да, яз дейлер. Тегілер нәрсе сөйлей. Машинка ал, Машинка қошқашаннасын пешетлейм, анда каракулларны байтып тез-тез үлгірем. Нешікті диктофонды алып бермейлер, өздерін яздыртып аларға. Мені ручка біле яздырталар. Телефоның бар ма? Телефон бар. Телефонда диктофон деген бір бар битанда. Бар ма не? Әйе. Анықы кнопочный, Сименіз сіз 50-та бар ма? Баянсын білмем шо. Менде шундай телефон. Сименс 35-те yok ол точно. Сіз 55 менеке. Неден қой? Я сен әлегенде көбірек. Мен әлеге яздырталар шунда. Идеялары қойын келе. Идеялар бірге. Біргелешіп, көмеклешіп ойлайбыз. Енді біргел жиылышқаш, әркім өзінің идеяларын әйтем. Шуны шабыламын, Қойсылары ұшый, шуларын қалдырабыз, ойлайбыз дальше. Қойсылары ұшамай сразу кеселіп атыла. Енді біздің Фәрид бірнеше идея ойлап келе, ол бізге айтмай башта. Ол ұтыраштай сірлігіне. Сөйлегіз әлі башта сізді тыңлайм әлі, нәрсе ойлап келгенсің екен, шолай ойлашып отырап. Ойлап келмәсәләр, маңғарларына бірні берем. Баян біле. Қабырға білен, шол тише. Шундан соң енді міне фикірлеріні тыңлап шыққаш, енді қалдырабыз, жоқ. Анасы Фәрид өзінің фикірлерін айтып қарай. Біз андай вақытта тыңлап отырабыз, бізге ұшаса, біз қалдырабыз, бізге ұшамаса жоқ. Хәм көмеклеп жиып, бірақ ішіндегіне түгел, 3-4 тапқыр келіп жиылап алабыз. Шулай тип әкірнеп, ұйышып. Сүт көлеміне қарап. Ие. Қабриевнің мұншасындағы отын көлеміне қарап. Жиылабыз. Именно шулай нешіктер келіп шыға. Бір түгерекленген скелет. Келіп шығады, анарсын бірінші кассетны қоябыз да полностью меняем бүтін скелетні. Потому что, оказывается, біз бистал көйбі үліп тапқан болып шығабыз. Екінші концертқа нормаллаштырып бітірабыз аннасы. Ол бірінші концерт қойып қойды, Абринің ауылында. Шоға көре олардың бір қошанда жүнді концерт қарағандары жоғалы dey. Беттігі шиле-пішілі бірінші концерт. Бір елні ең соңынан қойдық. Шонды шатланды ол халқы, шонды шатланды. Наконец-то бізге. Нормальный концерт. Yoğanın bir самый birincisi sonda көңілі бұла. Алар біз тігі ауылдашлар шекілі чувствовать етәбіз сені біз аларны. Bir ауылдан өскер шекілі. Алар бізден күлелер, біздің күлгенден күлелер, біздің тоқталып қалғандан күлелер. Анда вообще күлмәген кіші болмай. Анда бүтісі күліп шығып кетер. Просто программа ғана жүнсізірек бұлазыз ғана. Біз күлгенден күлелер алар. Анда нормаллашо. Құрметлі мүлмәлілер. 11 апрель күнді келіңіз әлі филармонияға барыңызды. Нормальный концерт қарап қайтырсыз. Кіру бұшса дейділер, мүлмәлілер үшін. Болат Байрамов спонсировать етем дейді. Келіңіз, жемі? Келіңіз, көріңіз. Пайдасы көп біліңіз, әкіліңізден. Көріңізден. Бұла медицина ризықларысы әзір ме? Менің салат нәрседір келіп шықты не мұнда? Менікіде? Сен краптаяғаны сиясы мақшынсың? Мен краптаяғын сен ашым дейдің бейт? Сен ашым... Сон бер алайса бермейм дейсің бейт? Неме, пожалуйста, ең ап қайт. Ашап алайық біраз ғана. Ашап алайық. Сен краптаяқшы бітіне салмадың мұны? Мен салмадым, жоқ. Мен дәгін шолай деп ойлағаным. Айтам мұнда артық қалған айбірін үйге ап қайтып кетерге ярайды. Бұла, сен аяр. Сен әнеттегі паприка сынап кетерсің, еме? Нәрсеге мен алайса тауықны да ап қайтасы қалған нәрсені пішірттердің. Там бар мұнда? Яртысы қалған бет? Ярайса. Аны ап кете аласың? Ап кетем. 2 суған, петрушка. Бұл кастрюлларын ап кетерге ярамайдар енді? Жоқ. Кастрюлларын ап кетем. Сіз сенікі міне? Қан майонез, еме? Да, майонезін алырман. Сөйлештік? Бұл салатны моторлап бірәнішік нетесіме, или шол сауытындағына қалдырсан да болған Моторлап нетесі болаша. Моторлап нетесіме. Қаралі, Рошан, Фарид әне крап таяғы білен сыйлады, сен помидор бер әлі. Әйді. Менде кешірде бар әлі қалған. Помидоры пішкен. Әйбәт. Әзір. Тауықларығыз енді әзір. Салат әзір ме? Әзір. Әліңіз барын қазір моторты бізі бізде ме? Сен бет әлі бұламық тасы бар. Бұламық не ясы білесіздер. Яны бұламық нешесіз. Түйесіңді енді сүт май білен. Мен қол білен. Қол білен. Яны қазір қол білен түйерсің. Суында сығып тұрма. Селештік ма? Жоқ. Мотор тип қазір ясап қоясты. Башқа бөлмеге вышт. Мұнда шеф-повар келіп, сіздің рецептарын қойып қарайшы қазір. Ошай.
Ашай. Үзегезгә каламы юкмасы гарантия бирә алмыйм, җегетләр. Ул бер нәрсә. Ләкин калмаса әнә кәбестәләр күп әле монда. Минеке калмый инде, минекен аша бетерәчәк. Точно. Синеке тәмрәк булды әле. Фәритнеке кала. Ярар. Әйдәгез инде бу рецептлардан сезнең ашлардан безнең аш бүлмәсенә күчик әле. Әлеге аш бүлмәсе белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты да кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан Центр мебели кибетендә. Һәм инде әлеге матур эшләнмәләрне күреп торасыз. Инде матур кыярлар, помидорлар, аппетитны уятып тора бит, шундый. Крәсен чынлап та ашыйсы килә башлый. Шуннан изеп. Аларны исә безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Индиго компаниясе оригиналь фартуклар һәм элмә токталар ясый. Аш бүлмәсенә һәр вакыт керәсе килеп торсын өчен Индиго компаниясенә мөрәҗәгать итегез. Так, җегетләр, сезнең белән саубуллашабыз. 2 минутка. Ярар, 3 минутка. 3 минуттан сезне кире көтеп калабыз монда. Сөйләштекме? Ә хәзергә тәмле крәштә реклама. Бират, җитмәү гаип түгел бит инде. Мин бит үз сүземне әйтәм. Мин бит гаепләмим. Шаярам бит инде булат. Шаярам әзрәк шаярга ярый Нормально бит. җегетләр просто яклыйм инде бераз. Нәрсә дип әйтим инде? Моны җегетләр пешергән белән, рушам пешергән белән моны. Тапшырубызның иң тәмле өлешенә килеп җиттек. Ул да булса дегустация сары вакыт. Һәм инде әлеге эшне башкарыр өчен Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гимаевны чакырдык. Илнур, сәлам. Сәлам булат. Я. Әйе, бик әллә ни закка сузмыйбыз, әйме бу эшне. Әйе. Традицион рәвештә шулай сул яктан Шул башлый. яктан башлыйк. Бүген табын түрендә дип әйтик. Тавык тушы булды. Түшәк. Түшкәсе. Ярар. Түшкәсе һәм шул түшкәсеннән төрле ризыклар әзерләп маташтылар. Миңа калса уңышлы килеп чыккандыр. Безнең резидентларыбыз. Алдан әйтәм, бу җегет кешеләр икесе дә. Ярар. Җегетләр, әйе, салаттан башлыйсыңыз. Салат монда әйтеп куям инде дә Рәвешләр юмор театры резидентлары белсәң андыйларны. Ярар. Ишеткән бар. Белмәсәң алып барым концертларына бер. Ярар. Миңа бер билет бирделәр монда. Менә шундый күрәсең, мотор билет. Ярар. Салатын куып карыйк инде башта. Әйе, салаты язгы витаминлы рәвешләрский салат. Рәвешен китерде инде. Бу моторлык өчен тамак туймаса йомырка ашап куйсам була. Салатның аз гына тузы җитми. Бират, җитмәү гаип түгел бит инде. Мин бит үз сүземне әйтәм. Мин бит гаепләмим. Аннан биргәнне биребез. Ярар. Тавык крен куып карыйк инде башта. Күкрәгән иде. Ату. Гилбәрәңгедән башлыйсың дигәнең. Ага. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тавык пешкән. Пешкәнме? Тавык бит инде, тавык пешмәскә. Бер бәрәңгезне рәтләп куйдым. Түгел. Билгене сразу әйтмәйбез инде башта. Йо. Чагыштырып карагач, Әлбәттә. икесен дә куып карагач, Хәзер. кая бу яктагымы? Монда да шул язгы салат, диетик салат дисәк тә була. Буларның Шундан гына. Капкарасын. ашамлыклары бер кәрҗинәне имәлле. Әйе шул. Юк, төрлерәк бит. Әзгенә кенәтерләр инде. Тик әзрәк инде, күпкәтерләр. Шаярам бит инде булар. Шаярам әзрәк шаярга ярый Нормально бит. җегетләр, просто яклыйм инде бераз. А, Пешкәнме салаты? салаты сусыл. Ярый, Ул икенче. начармы, яхшымы? Ну, сусыл булгач яхшы буладыр инде. Кем белә бит, син аңламассың. Бәрәгә буламын куып карыйк башта. Тәмле пешкән, тузы бар. Үзем пешердем. Синме? Әйе. Булдыргансың булат. Ярдәм иттем инде. Монсы тавык рулеты мәллә. Шагандыр бит. Ишенә берәр нәрсә салдылармы түркмен? Ананас. Ананас эләкмәде белсең? Ананас эләкмәде. Әйдә эләксен. Менә әйдә уртасыннан, менә. Юк инде. Син тагын эләкми торган җиреннән аласың, күрәсеңме? Монсында бар. Я, монсына ананас җитмичә калгандыр ахрысы. Нәрсә дип әйтим? Әйдә уртага басыйк та инде әйтибез. Әйтәсез сүзебезне. Әйдә әле. Егетләр тырышканнар, молодцы. Булай иттереп ризык әзерләгәч инде ул бик әйбәт дип әйтим. Алар өчен бигрәк әйбәт инде ул. Әйе. Беренче мәртәбә әзерлиләрме әллә? Бик мөмкин. Икенче. Икенче. Ярар. Иде репетиция үткәннәрдер инде. Кем белә аларны? Бу яктагы катнашчының икенче ризыгын алганда, Әйе. тавык түше бик сусыл, тәмле, йомшак булып пешкән. Ашарлык инде. Ашарлык. Ну, өстенә кишер салганнар. Әз генә баллатып җибәргән. Кишер урынына помидор салсалар, бигрәк тә сусыл, бигрәк тә тәмле булыр. Мин Әйтермен уйлам. аңа, әйе. Салатын алганда шүткенә тузы җитми, булай май салганнар, ну, әз генә теге лимон суы я аш сиркәсе Җитми калган. җитми калган. Менә Әшкелтем тәм кирәк. әшкелтем тәм Кирәк шүткенә бераз, җитми, әйе. аннары тәмләткечләр салып җибәрсәләр, теге
орегано деп Тиги айтып бальзамический соуслардан да шунда. Ага. яки бальзамик сіркесі салып жіберсәр, аннан да тәмді боласың. Иштеңме? Менә шул. Шул. Яқтағы қатнашышының инде салаты келгенде әзірек әшкіл тәм-тәмі бар. Теге Лимон жугы коян келди екен аңа. шүт кенә бар. Менә Үзү келди мекен? Білмеймін. Помидорлар қушып жіберген шоған көре әзгіне. Ага. Орыстар айтмышы благородный кислинка есть. Яра. Менә шул. Икенче ризығын алғанда инде тауық тушкасы әзгіне кеуіп кеткен. Шүт кенә Анда мен гайып бардыр. Ол ертерек алдык дигән. Шулай да ананас ситуацияны Куткарган. құтқарған. Сусыл тәм беріп тұра. Шуңа айбат Шоңа чыккан. көре мен бұл егетлерге инде теге айран манса әйбәтрәк пішеген, манса әйбәтрәк пішеген деп айтамын. Шоңа көре орташа билги бирер. Тигезлик белгесе. Тигезлік. Ярар, күңелләре булар инде. Менә шул бүгінгі кеңейтілген. Сен шо теге тигезлик белгесе куеп, хәзер теге сугыш булдырмый калдырдың. Шулай менә. Шаяртам әлбәттә. Инде рәвешләр дигәннән безнең монда рәвешләрнең иң таза җегете Фәрит Галиев иде. Монда гына инде. Нима? Бу яктагысы да әллә ни бик ерак китмәгән. Шулай бераз гына тазарак. 2 сантиметрга. Моннан улай әзрәк тазарып китерләр, шарап шуга Бәлки мәйя Рошан Сиддиков иде. Бик зур рәхмәт. Инде дегустатор ролендә бүген безнең белгеч ролендә Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гимаев иде. Илнур, зур рәхмәт. Саулашабыз синең белән. Җегетләрне чакырып, үзләренең ризыклары белән үзләрен сыйсы бар әле. Я җегетләр, шеф-повар дигәне килде, куып карады ризыкларыгыздан. Нәрсә дип әйтим инде? Буны җегетләр пешергән белән, Рушан пешергән белән моны ди Фәрит белән. Ага. Шулар инде. Миңа килсеннәр ди. Шулай. Шәйтермен бер 2 елда миңардан нормальный шеф-повар. Шеф-повар. Минем тавык ошадымы? Искәле дәрәҗә. Ошады әлбәттә, ошады шаяртам. Анонизированный. Синең салатыңнан башлады. Салат, аннан соң икенче ризык. Беренче урын меники? Беренче урын менеке ди, беренче синекен куып карады дип. Салатка килгәндә, салатка бераз гына лимон согы яисә инде анда. Фәритне сыгасы калган әзрәк. Эшкелтем тәм җитеп җитмәде. Әз генә. Һәм тузга җиңелрәк. Туз җиңел булган сыгайып түгел. Тузны өстәргә дә була. Шул эшкелтем тәм кирәк иде. Дип әйтте. Икенче ризыкка килгәндә, бәрәңге пешкән, тавык түшкәсенә килгәндә, менә салган уланда кишер, суган белән кишер беразны баллатып җибәргән. Әгәр дә кишер урынына менә помидор салган булса, тагы да суслырак булыр иде. Исключительно замечательный булыр иде ди. Аңладым. Үзенең фикерен әйтте. Булай тулай алганда пешкән барысы, яме. Рәхмәт. Чыккан. Синеке сусыл ди салаты, сусыл. Сусал дим. Инде әшкелтем теге кислинка да бар ди хәтта. Әшегән Бая белән. нәрсә салдың син анда? Әшегән белә синеке шунда. Кем белгән инде? Инде лимонда жугы кебек уста салмадың кебек. Белмим инде, күз яшы чыккандыр. Бәлки. Ие. Ярар. Анонизированный Бары бер төрлерәк дигән булды инде ул салатлар. Тавык бераз кибеп киткән ди. Кипкән ди дә. Чөт. Ләкин ананас коткарган сине киткән тавыгыңда. Мен инде мотор әйбәт ананас булган. Әйбәт ананас булган. Әйе. Шуңа күрә бу кимчелекләрне бераз гына кимчелекләрне исәптә тотып инде икегезнең арагызда ике җиңүче булды бүген. Менә. Әйтегезлек билгесе. Рәхмәт. Котлыйм сезне. Рәхмәт. Рәхмәт. Рушан синем, Фәрит синем. Ага. Һәм шулай булгач, Нәрсә булай булгач? тапшырыбызның килә спонсоры Кукмара Металл Сәүдә заводы ачык акцияләр җәмгыятеннән әлеге искиткеч табалар сезгә. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савытсыба. Ул бит Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Әле уңайлы өчен әлеге заманча шәп табаларны сез интернет кибет шадаларга мөмкинсез. Һәм мәрмәр ислекле менә шундый табалар алыгыз. Алар сезнең ризыкларны тагы да тәмлерәк пешерергә ярдәм итәчәк. Һәм аны жуганда да җиңелләштерә эшне менә. Безнең күрше район. Юк. Жуасы юк диярлек. Практически юк. Шулай ята. Һәм игътибар итәргә кирәк, һәр Кукмараның табасын алганда астында төбендә фирменный Кукмара дигән логотип булырга тиеш. Ага. Шул чираттагы бу оригинал. Монда бармы соң монда? Бар. Зур рәхмәт. Бар. Шырпатырып бермәдеңме безгә? Юк. Юкмы яра? Оригинал заводыннан прям. Рәхмәт. Рәхмәт Бик тәмле пешерә ризыкларны. Әгәр дә ризыкларны да салсаң. Ага. Әйдә, теләкләрегез булса, тамашачылар, сезнеке берничә минут, 1 минут вакытыгыз бар. Рәхмәт. Әйдә шүшмәгә әйт. Зур рәхмәт Булат сиңа. Фәрит, молодец, рәхмәт сиңа. Инде Рәвешләр юмор театрынан барыгызга да кайнар сәламнар юллыйбыз. Һәм сезне 11 апрель көнне филармония концертлар залында көтеп калабыз. Җанлы концертка килегез дуслар. Рәхмәт. Киләбез. Мин дә әйтимме соң? Әйт инде, әйткән Булат, булган. рәхмәт. Билет алдың, таба бирдең.
ашадылар. Ул повар нормальный катып киттеме сонда? Нормальный. Яралайса. Сезгә бик зур рәхмәт. Ашарга кирәк инде ул. Ашагыз, пожалуйста. Ашамасагыз мем шикелле буласыз. Алдың что? Yok, bilet alıştıram мен ананы. Билет калма. Ашагыз, пожалуйста. 3 көн тапкырына түгел. Менә нинди тәмле әйберләр. Рәхмәт пешерергә өйрәткәнең өчен. Тагын кил. Әни, привет. Салам. Концертка килегез. Sen iyi şakırdın Әни, юк, әни карады инде. Ярар, тагын карасын. Я, менә бик зур рәхмәт. Әйттем моны алыштырам билетка дип. Соңыннан. Шуның белән шул тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV телеканалыннан һәр даим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пока. Пока-пока. Пока.